1 миллионнан артык dünya татарларын бірләштіріп тұрышы акция быйыл 7-нче тапкыр уза. Анда Россиянең 79 төбәге 37 ил катнаша. Бу акцияның башлангычы белән чагыштырып та булмаслык дәрәҗә. Әле беренче елларны Каюм Насыйри үзәкләре нигезендә оештыра идек. Анда бер 3 ил булырга мөмкин иде, иншадыр 5 төбәк, шуңа да біз шатлана идек. Былтыр бергәләп үздергән татар диктанты турында әйтә алам, чөнки ул безнең өчен бөтен яктан да абсолют рекорд булды. 1 миллионнан артык халкыбыз безнең татарча диктант язды. Татарстан һәм Башкортстан республикалары өчен диктант язуның төп көне җомга 25 ноябрь иде. Көндезге 11 тулырга 5 минутта төп мәйдан КФУның филология институты аудиториясе шыгрым тулы. Әлеге акцияда безнең яшьләребездән кала төрле яшьтәге, өлкән яшьтәге һәм кече яшьтәге безнең балалар да катнаша. Без күрәбез, әлеге акция белән кызыксыну бик зур. Чыннан әйткәндә, мин рус мәктәбендә укыдым. Татарча мен сөйләшә генә беләм. Үз телне һәр халык белергә тиеш, минемчә. Минем татар телемне минем әтиянем миңа яхшы бирде, гаиләдә аралашу ул бик зур эш. Мин үзем ел сайын бу акцияга катнашып киләм һәм һәр килгән сайын зур дулкынлану хисләре кичерәм һәм горурлык хисләре дә кичерәм бер вакытта. Чөнки менә шу зур татар дөньясының бер өлеше итеп хис итәсең үзеңне. Зөлфәт Хәкимнең 1 сәгатьтә ничә мизгел бар әсәре юктан гына сайланмаган. Шул рәвешле быел оештыручылар заманча авторларның хезмәтләренә игътибар итәргә булган. Икенчедән, әсәр сюжеты тел үзенчәлекләре белән дә галимнәрнең күңеленә ята. Шулай ук татарча диктант акциясендәге текстта туры сөйләм булмавына да игътибар итәләр, чөнки ул язуны катлауландыра диләр. Мөмкин булган кадәр диалогларсыз өзек сайлана. Диктантны вузлар гына түгел, мәктәпләр дә яздылар. Укучыларга изек авыррак бирелгән. Тапкыр бу акциядә катнашам. Мин улым бу диктант бик авыр булды, чөнки алмашылтырган сүзләр булды. Күп романнар укыганым бар иде. Ләкин бүгенге диктант авыррак булды. Аңа карамастан мин бик күп яңа сүзләр белдем. Инде бүген акциягә Россия төбәкләре кушылды. Свердловский, Оренбург, Саратов, Томск, Самара, Чиләбе. Алар өчен татарча диктант милләттәшләр белән очрашып, аралашу, танышу, якынаю мәйданыда. Чит төбәкләрдәге милләттәшләребез өчен хәзерге вазгыять шартларында актуаль булган тема сайланган. Авзал Шамовның хаты. Үскәндә татар телен дә сөйләшкән булмады, татар телен мәктәптә укыган булмады. Үземнең ничек мин татарча өйрәнгәнемне диктантта күрербез инде. Томскида аны тарих факультетында 2-нче курста укый торган студентлар яза. Татар телен биредә сентябрьдән генә өйрәнәләр. Бу студентлар арасында бер татар да юк. Без бик мавыгып өйрәнәбез. Дәресләр интенсив рәвештә бара диярдем. Тырышып укыйбыз. Мин Кристина, мин Казахстаннан һәм Хәзәр. Мин Томск университетында укыйм. Диктантны онлайнда яздылар. Моның өчен ТНВ һәм ТНВ Планета каналларында турыдан-туры трансляция барды. Менә бу татарча диктант төбәкләрен ничектер уятып җибәрде. Татар теленә кызыксынып, анда катнаша башлыйлар. Бер төрле ничектер йоклап китә башлаган кешеләрне уяту. Безнең максат менә шушы татар телен белүчеләрнең туплануы һәм әдәбиятыбызга татар сүзенә менә яңадан мәхәббәтнең уянып китүе. Россиядә диктантны язып бетереп билгеләр көтә башлаганда чит илләрдә әзерлекнең соңгы минутлары бара иде. Алар өчен Разил Вәлиевнең Илаһи утрау әсәреннән өзек сайланган. Кайбер илләрдә яшәүче милләттәшләребез көтеп җиткерә алмыйча акциягә бүген үк кушылды. Без татарча диктант язуны тамамладык. Диктантка килгәндә диктант мин уртача дип бәялим, чөнки кайбер сүзләр икътисади дигән, табигый дигән кайбер сүзләрне язылышын алдан ук әйттеләр, аңлаттылар. Барыгызга да сәлам, Алмания татарларыннан. Без дә бу диктантка катнаштык. Илаһи дөрес язылган булсын. Шулай итеп быелгы диктантта туган тел сагында туручыларны берләштерде. Син безгә нигә? Әйт әле. Диючеләргә җавап телең булганда, телеңне кадерлә, кардәш, ярат. Рания Абдрахманова, Сирина Сахапова, Фәнзилә Салихова, Елена Софиуллина, Рәмзил Гарипов һәм Игорь Романов. Адымнар.